Ehling şeplere, tatar yaşlara, alga varabız, birge biz buldurabız. Ehling şeplere, tatar yaşlara, alga varabız, birge biz buldurabız. Başlayız mı? Bilmeyeyim. Zülfiye okuladın böyle. Yok. Kızlar bugün şulayrak tutayken özün. Demek siz bugünkü günde nersedir işlerge anıtkansınız. Selam dostlar. Bugünkü gün başkalardan nerse bilen ayrılады bilirsizmi? Bugün yılının en mimimiyişli yüreklerge batkan en ollı kızıllı beyremi. Ягни Гашыклар күні. Zıqqasız meşe maqsız çıkarılışına başlayız. Sizning bilan bugun Zülfiye Hem olmaz. ketdik. Yarı eli rezil ahırdan bulsa da anladı. Yigitler kızlarga birişigin zalaysam, eligi svidaniya, kışkırışıga kalmasın. Eğer de yigit kızını kiri qoğayken, demek ул аңа күлмәк белән әйтергә тиеш. Икенчедән, психологлар фикере буенча, әлеге эшләр парларны тагын да берләштерә. Уйлап каралы, Лаеш. Лаеш кайсы яктасың? Ишене Лаеш. Блогерлар мәктәбе ул минемчә телевизион дөньяга чуму. Шулаймы? Bugün prezidentimiz yine studiyada. Olmaz bilесеңме, минем шундый стереотип ишеткәнем бар. Бер-берсен яратучылар, алар иң һәм яң кебек булырга тиешләр. Әлбәттә, берсе кара, берсе ак. Юкла инде. Алар бер-берсенә менә капма-каршы, ак белән кара шикелле капма-каршы булырга тиеш. Ягъни менә бер парның берсе ул иҗади кеше булса, икенчесе димәк аның җитди. Менә монысы белән Зөлфия мин килешәм. Чөнки бер өйдә ике иҗади кеше тора алмастыр. Менә мин килешмим. Кешеләр икесе ике юнәлештә эшләр икән, димәк, Бик әйбәт була. юк инде алмас. Син күз алдынан китәр, аларның хәтта сөйләшергә уртак темалары да булмый. Зөлфия, менә эш шуның өчен эш ул. Аны йортка алып кайтырга кирәкми. Юк, күз алдынан китер инде. Хәтта кызыксынулар да төрле бит буш вакытын уздыруда. Зөлфия, юк, менә мәсәлән, укытучы. Аның яраткан хобби бию. Ул бит инде димәк иҗади кеше. Зөлфия, мин буталып беттем. Әйдә барысын да шишелеш табыр өчен киләсе сюжетны карыйк. Анда без иҗат ул мәхәббәткә киртә түгел, ә киресенчә ярдәмче икәнен аңларбыз. Тиздән гашыклар көне якынлаша. Бәлки берәр идеаль пар белән интервью эшләргәдер. Нинди буласың идеаль пар? Азат, Гөлсирин? Миңа калса, мин идеаль парны таптым. Әйдәгез әле алар белән якыннанрак танышабыз. Сез гашыклар көнен ничек билгеләп үтәсез? Ниндирәк бәйрәм ул сезнең өчен? Гадәттә концертларда була игеме? Булай теге айрым утырып, киноларда кебек рестораннарга барып утырып, кара каршы утырып, сөйләшеп утырып бәйрәм иткән югыйме? Ну менә быел көтәм инде аны. Сез һәр вакыт гастрольләрдә, икегез дә өйдә тормагач, гомумән кыен түгелме сезгә? Безнең иҗатта гаиләдә бер түгәрәктә дип әйтик. Без инде өйрәнгән. Без бит ничә 15 елдан бери бергә. Без инде әле менә шул дуслар булган вакытта ук инде бергә идек. Шуның өчен без өйрәнгән. Хәзер теге берәр көндә айрым йөрсәк тә, андай көннәр бик сирәк була инде, елна 1-2 көн булырга булдыра инде. Без өйдә бер-беребездән теге ял итәс дигәннән, Гөлсерин инде ул гадәттә кухняда, һәм инде залда. Шул вакытта без ял итеп алабыз да тиз генә. Шул җитә. Сезнең туегыз иң масштаблы туйларның берсе булды дисәм, бер дә ялгыш булмас. Анда хәтта бөтен тамашачылар да булырга өлгерде. Гөлсерин, ничә тапкыр кәләш булып карадың син? Мин гомремә бер генә тапкыр килмен дип уйлаган идем, алай булып чыкмады. Аллага шөкер, менә безнең туебыз булай да узды, булай концертлар белән дә узды. Рәхәтләндереп туй күлмәген киеп бирдем. Кайбер кешеләр прям туйга әзерләнеп киләләр, ишек-шекләр белән, шигырьләр белән, җырлар белән. Шундый рәхәт и шундый күңелле иде. Менә шушы туйның 5нче көне концертында без Гөлсерин белән икәү төп рольдә булсак, быелгы концерт программабызда без инде 4-без дә төп рольдә. Һәм һәрберебезнең ул концертта характерларны күреп була дип. Сезнең арагызда мәхәббәт булгач, димәк, сез бер-берегезне бер сүздән, бер караштан аңларга тиеш. Шуңа күрә мин сезгә уйнап алырга тәкъдим итәм. Хәзер мин бирәчәкмен сезгә бер-берегезнең җырларын, бер сүздән һәм хәрәкәттән сез күрсәтергә тиеш булачак сезнең нинди җыр икәнен. Килеп чыкмастыр.
Күчле булды гай бу. Мен просто шундай сискеніп кетемін. Не ішік аңлатым екен сен? Білмеймін. Неше қашлар күшетесің бе? Қашан қаралары. Хәзер Азатка кигерәбез. Һәм Ойлап қара әлі сен. Таба алмайсың ма аттырын? Ауыр ма? Yok, әйтсем сен білесің екен. Лайышева. Лайыш. Лайыш. Ойлап қаралы. Лайыш. Лайышқа сияқтасың. Ішіңе лайыш. Лайышның көз алдына кетесің бе? Сені де рәсет. Әдел білен барды. Өткен күннен сағым. Әнинде сіз болды, нишләп? Клип шында Клип лайышта шылды. Менә бит. Хәзер хәрәкәт белән сен күрсәтергә кирәк булачак. Сез бер сүз әйтергә ярамый, ләкин хәрәкәт белән. Нешегірек күрсәтергә мұны? Ішесің сен? Сәтем, ойла. Бу хоккей уйнаганда шикелле булды. Мен даже ойлап отырмын, не істесің бұл? Теннис ма? Шоқмақ? Телефон? Күзгі? Анатол. Давлянов. Давлянов, сен бар... Не? Қазір айтқан вариантлар. Бірсі әнке мен еламайым, бірсі... Yok, önde ekmeği yalan. Давлянов ясама мен ені? Алайса не? Ризуан Хакимовныкі. Ей бұғы мәрелғалары. Булдырдыгыз, чынлап та бер-берегезне бер караштан бер сездән аңлыйсыз икәнсез. Рәхмәт. Шулай булсын инде. Матырам. Мен 14 февральгә сюрприз буламы? Енді япты сөзді аңлайсың бе? Бола ма? Була. Миңа калса, без монда бераз гына камашалыйбыз шикелле. Әйдәгез тапшыруны алга таба карыйбыз. Нинди мотор пар булды. Алар чыннан да менә гашыклар көненең символына охшаган. Шулай бит. Башка илләрдә ничегрәк итеп гашыклар көнен каршылыйлар икән һәм әлбәттә инде нинди символлар бар икән, бәлки тамашачыларга эсләп китербез. Әйдә. Менә мәсәлән, Бөек Британия шәһәре бу. Башка илләр. Менә мәсәлән, Бөек Британия илендә инде гашыклар көнен бик яратып көтәләр. Һәм аларда бик күп гореф-гадәтләре булган икән. Ләкин кызганча каршы бүгенге көнгә кадәр барсы сакланып бетмәгәннәр. Сакланып беткән булса, алар инде гашыклар бер-берсенә берничә пар перчатка белән итәргә тиеш булган. Шулай итеп үзләренең мәхәббәтен белдергән. Тагын бер кызыклы традиция турында ишеткәнем бар. Монда нәкъ 14 февраль көнне гашыклар өчен генә түгел, ялгызлар өчен дә бәйрәм оештыралар. Монда инде аларга төрле рестораннарда, клубларда шундый очрашу кичәләре һәм алар үзләренең инде парларын шул көнне таба ала. Очрашу көне. Мен барып кайтырмын. Менә Италиядә гашыклар көнен татлы көн дип атыйлар. Ни өчен икән? Менә аларда икән яратканнар бер-берсенә инде баллы ризыклар бүләк итәләр. Менә мәсәлән аларда бик шундый традициялар бар, ул инде гашыклар көнендә шоколадлы фундук бүләк итәргә. Һәм аның фантигында инде 4 телдә яратам дигән сүз язылган. Татар телендә юк микән аларда? Бәлки булыр, без барып бирербез. Менә мин гашыклар көнен Голландиядә уздырыр идем, беләсеңме ни өчен? Монда кыз кеше бу көнне егет кешегә үзе тәкъдим ясый. Һәм егет монда аны инде кире кагырга хакы юк.
бик яхшы уловка дип әйтергә кирәк. Моны хатын-кызлар уйлап тапкан миңа калса, ләкин ирады инде егет кеше кире какса кызны, аңа ул извиняюсь. Реально тамамлаш. Әгәр дә инде егет кызны кире кага икән, димәк, ул аңа күлмәк белән әйтергә тиеш. Традициялар буенча бу күлмәк ефәктән ясалган булырга тиеш. Минем уйлавымча инде бу бәйрәмне аларда кызлар уйлап тапканнар, чөнки бу һәрбер кызның хыялыдыр. Шулайрак шул. Әйдә бәлки инде без үзебезнең тапшыруны алга таба дәвам итәрбез. Безнең бәйрәм чыгарылышында кызыклы әйберләр күп. Olmaz менә башка илләрдә гашыклар көнен шулайрак уздыралар. Зөфия, менә синең нинди традициялар гашыклар көнеңә? Мин эшемә гашык olmaz. Шуңа күрә гашыклар көнендә эштә уздырам. Шулай скучно. Юк, менә мәктәп елларында ул бик кызыклы уза иде минем әлдә истә. Без валентинкалар яза идек, аның кемгә икән, аларны үзебез кисеп тә ясаган булды. Шундый зур почта тартмасына салабыз һәм зур сыйныфлар, нәкъ менә гашыклар көне аны сыйныфлар буенча таратып чыга иде һәм без инде шулай итеп, ой, моңа бу биргән дип шулай кызыклы итеп бер-беребез белән шулай алыша идек. Килешә минем дә истә, мәктәп елларында bir kızını свиданиягә чакырганым. Ләкин нигәдер свиданиyaдан соң сыйнысларга җавап бирми башлады. Нинди свидание иде соң? Тренажерный залга алып бардым. Тренажерный зал? Да, знаешь, ничек күңелле иде. Вообще, ана бик ошаган. Olmaz. Спортзалга кызларны чакыру. Ярый әле безнең инде татарча уикенд сәхифәсе килеп җитте һәм безгә Талия ничек егетләргә кызларын кой алып барырга, ничек итеп очрашулар уздырырга икәнен анда сөйләшәк. Карыйбызмы? Да, карый инде. Сәлем, сезнең белән Татарча уикенд сәхифәсе һәм мин Талия шандырып әйтә алам. Минем белән сез тиз арада рәхәтләнеп ял итәргә өйрәнерсез. Һәм инде традиция буенча 14 февраль көнне мин экранны Рәзил белән бүләм. Сәлем, дуслар. Быел да без сөйгән ярларыгыз белән очрашу өчен эш кызыклы урын әзерләдек. Birinci очрашу урыны ул ыстаханә. Монда сез сөйгән ярыгыз белән килеп, тыныч һәм эшлекле мөхиттә менә шундый матур вазалар, савыт сабалар яисә фигуралар ясый аласыз. Икенчедән, психологлар фикере буенча, әлеге эшләр парларны тагын да берләштерә. Гөлнара, әнә шуннан да мондай очрашуларга, свиданияларга парлар еш киләләрме? Әйе, көн саен парлар киләләр һәм ясыйлар балчыклар, чүлмәкләр һәм төрле савыт сабалар истәлеккә. Чөнки бу савыт сабада төрле язулар калдырып була. Әйе, калдырып була. Парлар әйтәләр инде бу ныкларга истәлеккә кала. Шуннан да менә мин карап торам, монда шыкырлар да, тәлинкәләр дә, базлар да ясап була. Шулай итеп киләсең, ыстаханәгә ясыйсың, син әле монда да вакытыңны яхшы итеп үткәрәсең. Аннары әле көн саен чәйшкәндә бу шыкырга карап әле без шундый шәп итеп вакыт үткәргәнбез икән дип уйлыйсыз. Әмма біз бүген чәчәк өчен база ясыйбыз. Монда инде башта килеп чәчәккә база ясыйсыз, аннары ул чәчәкне бүләк итәсез һәм бу базага топлясыз. Әйеме? Әгәр главный чәчәкне белә итергән маска. Ие, иң мөһиме чәчәк турында онытмабыз. Икенче вариант экстрим яратучы парлар өчен. Biz хәзер картинг күзәгендә. Ярыш хисе, тизлек, адреналин, көндәлек җылы барган стрессны да монда файда белән чыгарып була. Ярый әле Рәзил ахырдан булса да аңлады.
Егетлер кызларга биришегез алайсам, әлеге свидание кычкырышуга калмасын. Ә безнең барысы да яхшы, мин җиңдем. Әгәр актив ялда сезнең өчен түгел икән, кул белән дә эшлисегез килми икән, тагын бер вариант бар. Узган ел без кинога барырга тәкъдим иткән булсак, быел инде театрга өстенлек бирдек. Юк, мин спектакльләр яратмыйм диергә ашыкмагыз. Монда бит кинода кебек үк төрле жанрлар һәм форматлар бар. Ә соңгы вакытта иммерсив жанрында һәм кушымга жанрларда эшләүче театрлар да күбәйде. Шуның белән шул, әлеге урыннарда сез дә рәхәтләнеп ял итә аласыз. Ләкин ял урыны ул кадәр мөһим түгел. Иң мөһиме яныгызда яраткан кешегез булсын. Зөлфия, менә миңа калса, парлар өчен очрашу ул бер эш. Ә икенчесе алайса? Ә икенчесе инде ул менә мәсәлән, синең авыр чакларында таяныч булу һәм инде җиңүләреңгә куану. Моның өчен чыннан да кешене яратырга кирәк ташлай бит. Ләкин сүз парлар турында гына бармый бит. Дөрес, чөнки яраткан кешеләр ул сезнең туганнар, дуслар, хезмәттәшләр дә була ала. Һәм алар өчен дә куана белергә кирәк, шулай бит. Әйе, нәкъ менә безнең кебек. Әйдәгез әле киләсе сюжетта безнең хезмәттәшләребез өчен дә бергәләп куанып алыйк. Гыйнварның беренче көннәрендә Милли китапханә бинасында Татмедиа Республика матбугат һәм масса күләм коммуникацияләр агентлыгы коллегиясенең йомгаклау утырышы үтте. Әлеге утырышта министрлыклар, республиканың әйдә баручы масса күләм мәгълүмат чаралары вәкилләре һәм чакырылу кунаклар катнашты. Очрашу нигезендә узган ел эшчәнлегенә нәтиҗә ясалды һәм киләчәккә планнар корылды. Күп зур проектлар эшләдек. Менә карап искә төшерсәң, китап радиосы, тәртип радиосы чыга башлады. Татарстан авазы чыга башлады. Һәм менә балалар өчен зур кызыклы видео проектлар чыга башлады. Шаян уже тернәкләрне эшли башлады. Аның өстәвенә яшь Татмедиа юниор эшли башлады. Шуңа бик зур казанышлар белән бүгенге көнгә килдек без. Масса күләм мәгълүмат чаралары вәкилләре күргәзмә оештырган иде. Үз презентациясен Шаян ТВ балалар телеканалы да тәкъдим итте. Шаян ТВ алып баручылары музыкаль интерактив форматында кунакларга канал эшчәнлеге, аның уңышлары турында сөйләде. Ә чараның төп сөенечле хәбәре Шаян ТВ телеканалының мөхәррирләр бүлеге җитәкчесе Резидә Хәсәнованың Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре исеменә лаек булуы иде. Исем биргәндә шул искә төште. 11нче сыйныфта безне кутлаганда башка сыйныфтан бер бүләк биргәннәр иде. Алар безгә кагазьләргә киләчәктә сездән нәрсә көтә дигән фразалар язып өләштеләр. Һәм мин алган кагаз битендә язылган иде, сез киләчәктә Татарстанның атказанган исемен алырга мөмкинлегегез бар дигән. Һәм менә мин Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре. Коллегиянең катнашучылары фикеренчә, узган ел никадәр кыен булса да, масса күләм мәгълүмат чаралары һәрвакыт актив булды. Шуны истә тотып, киләсе елга журналистлар алдында яңа бурычлар куелды. Хәзер аларга ирешәсе генә кала. Шаян ТВ белән бул телне саклау менә безнең юл. Зөлфия, бүгенгә сюрпризлар җитә. Ни өчен алай дисең? Нигә инде Зөлфия без бүген свиданиягә бардык. Яңа шәхесләр белән таныштык. Хезмәттәшләр өчен дә куандык. Әйе. Шун бәйрәм булды. Юк, шәп-шән бәйрәм булсын өчен безгә тагын көтелгән кунак килергә тиеш. О, кунакларны без бик каты яратабыз. Дөрестән дә безнең телеканалыбызда кунаклар бик еш була. Ә менә берсен безгә инде килергә күптән вәгъдә иткән идек һәм ниһаять килеп җитте. Тизрәк киләсе сюжетны карыйк. Әйдәгез. Шаян ТВда кунаклар еш була, ә бүген аның иң көтелгәне студиябызда Рөстәм абый Миниханов.
Birinchi Totar Балалар телеканалы үз эшчәнлеген моннан 2 ел элек нәкъ Рөстәм Нургали улы Миниханов хәер-фатихасы белән башлап җибәргән иде. Һәм бүген президентыбыз янә студияда. Кунакларның каналның төп геройлары каршылады. Студия буенча экскурсияны Шаян ТВның хуҗалары, балалар үткәрде. Ая, син бүген төп рольләрнең берсен башкардың. Син бүген президентка бөтен студия буенча экскурсия йөрттең. Ничек экскурсия уңышлы килеп чыктымы? Әйе, миңа барысы ошады. Президентка да ошады. Президентка да ошады. Син моны ничек аңладың, үзе әйттеме? Аның йөзеннән аңлап була. Ничек инде бу бик җаваплы эш. Син аның белән ничә сәгать бергә үткәрдең? Димәк инде сиңа Шаян ТВ турында да бөтен әйберне белергә кирәк. Ничек куркытмадымы, әзрәк каушамадыңмы? Юк, мин бик шат. Мине шундый роль башкарырга сайлаганнар өчен миңа барысы да ошады. Президентка тапшыруның ничек әзерләнгәнен күрсәттеләр. Менә бу студияда 20ләп тапшыру төшерелә. Яңа проектлар да шактый. Әйтик, Тодос бию төркеме бию батлы оештырды. Алар күңелдәгесен бию телендә аңлата. Балачак җыры фестивале кысаларында иҗат ителгән җырларны Сейлән җиңүчеләре башкарды. Президентның игътибарын телевизион блогерлар мәктәбе җәлеп итте. Бу егет-кызлар үзләре яза, үзләре төшерә, үзләре монтажлый. Шаян ТВның YouTube каналында дөнья күрүче тапшыруларны да шулар эшли. Без анарга безнең TikTok аккаунтыбыз, Instagramыбыз һәм YouTube турында сөйләдек. Һәм гомумән безнең блогерлар мәктәбе турында сөйләдек. Блогерлар мәктәбенең эшчәнлеге турында. Шулар. Блогерлар мәктәбе ул нәрсә белмәгәннәр өчен сөйләгезче. Блогерлар мәктәбе ул минемчә телевизион дөньяга чуму. Шулаймы? Өйрәтү, монтажлау. Сез видеоларны кая төшерәсез? Ул телевизор өченме, яисә интернет өченме? Безнең видеоларны төшереп төрлечә. YouTube'ка, TikTok'ка, Instagram'га. Ярый. Менә TikTok дигән безнең платформа бар, ул хәзер иң популяр. Сез үзегез дә TikTok өчен видеолар төшерәсезме? Әйе. Китабы белән берәр TikTok төшердегезме? Юк шул. TikTok'ны яратмый. Ул TikTok'ка дигән вакытта җитмәде. Ләкин киләчәктә без TikTok фабрика, безнең TikTok фабрикабыз барлыкка киләч. Рөстәм белән әлбәттә видео төшәчәкбез. Һәм бер генә дә түгел. Нәниләр яратып карый торган мультфильмнар һәм фильмнарны менә шушы дубляж студиясендә тавышландыралар. Салам, сезгә. Булдырасыз. Син вообще... Ничек сиңа Рөстәм Нургалиевич белән очрашу ошадымы? Бик тә ошады, кызык булды. Ул ничек аңа ул үзе Маша Медведь мультигын караган микән соң? Миңа калса караган дип уйлыйм. Чөнки ул әйтте, мин әле аны уздырам да дип. Алар менә шулай кечкенәдән телевидение эшен күреп, белеп үсә. Журналистлар өчен иң күңеллесе республика башлыгыннан интервью алу булгандыр. Сез зур хезмәт куясыз. Сез бу уенга түгел, бу профессионал, зур эш, һәм сез аны бик матур итеп эшлисез. Һәм сезнең эшегез бүген халык өчен, безнең милләтебез өчен, безнең балалар өчен генә түгел, уллар өчен дә бик кирәк. Шушы 2 ел эчендә Шаян ТВ үсте, үзгәрде. Күп санлы җиңүләр, мактаулы бүләкләр аларның хезмәт күрсәткече. Менә хәзер Алмаз буенда чөпшен бәйрәм булды, чөнки безгә кунак та килде. Бик килешәм. Миңа калса, бу елның иң матур бәйрәмнәренең берсе ул инде Гашыйклар көне. Чыннан да бар шуны матур итеп бизәлә. Һәм сезгә бу көнне без гашыйклар бер-берегезне генә түгел, менә Франциядагы кебек туганнарыгызны, дусларыгызны, хезмәттәшләрегезне котларга да киңәш итәр идек. Һәм инде без дә сезне чын күңелдән Гашыйклар көне белән котлыйбыз. Чөнки без үзебезнең тамашачыларыбызны шулай яратабыз. Сезнең белән бүген Алмаз һәм Зөлфия. Киләсе очрашуларга кадәр. Пока-пока. Ягымлы җәй артыннан салкын кыш килсә дә,